Яхияның беренче хаты. 5-нче бүлек. Гайсаның Мәсих булуына инанган һәр кем Алланан туган. Һәм атаны яраткан һәр кем унан туган баланы ла ярата. Без Алла балаларын яратабыз микәнде бына ничек беләбез. Алланы яратабыз һәм уның әмерләрен үтәйбез икән, тимәк без уларны яратабыз. Алланың әмерләрен үтәүбез уны яратуыбызны күрһәтә инде. Ә уның әмерләре авыр түгел. Чөнки Алланан туган һәр кем дөньяны еңә. Дөньяны еңү безнең иманыбыз ул. Кем дөньяны еңә һуң? Гайсаның Алла улы булуына инанучылар гына. Ул Гайса Мәсих, үзенең сумдырылу һуы һәм үлеменең каны аша килгән. Был хакта рух шаһитлык кыла. Чөнки рух хакыйкать ул. 3 шаһит бар: рух, һау һәм кан. Улар өсөһе лә бер үк төрле шаһитлык кыла. Без кешеләр шаһитлыгын кабул итәбез, ә Алланың шаһитлыгы бөегрәк. Бигрәк тә был Алланың үзенең улы тураһындагы шаһитлыгы. Алла улына инанучының күңелендә ошо шаһитлык бар. Аллага инанмаган кеше уны ялганчы итеп күрһәтә. Чөнки ул кеше Алланың үз улы хакында биргән шаһитлыгына ышанмаган. Был шаһитлык иһә шунан гыйбарәт: Алла безгә мәңгелек тормыш бирде, һәм без был тормышты уның улы аша алабыз. Алла улы бардың тормышы бар, Алла улы булмагандың тормышы юк. Мин буны һезгә Алла улына инанучыларга мәңгелек тормышыгыз барлыгын белһен өчен яздым. Һәм без шуга ышанабыз. Без Алланың ихтияры буенча нидер һорайбыз икән, ул безне ишетә. Нимә генә һорасак та, уның ишетүен беләбез икән, һораганыбызның безеке икәнен дә беләбез. Әгәр берәү имандашының гынах кылганын, әмма ул гынахтың үлем килтермәвен күрә икән, ул кеше дуга кылһын, һәм Алла уның имандашына тормыш бирәсәк. Буны мин үлемгә килтермәүче гынах кылучылар хакында әйтәм. Үлемгә килтерүче гынах бар. Был гынах хакында дуга кылһындар тимәйм. Һәр явызлык гынах, әмма бөтен гынахта үлемгә килтермәй. Алланан тугандардың гынах кылмавын без беләбез. Алланан туган ул уны хаклай һәм иблис уларга кагыла алмай. Без үзебезнең Алланан булуыбызны, бөтен дөньяның иһә иблис хакимлеге астында булуын беләбез. Без Алла улының килгәнен һәм хакыйкый Алланы таныр өчен безгә аң биргәнен беләбез. Һәм без хакыйкый Аллала, уның улы Гайса Мәсихтә. Ул хакыйкый Алла һәм мәңгелек тормыш. Балаларым, үзегезне ялган илаһтардан һаклагыз.